Исәнмесез, минем исемем Гөлназ Сәфәрова. Сез беренче татар музыкаль телепроекты Яңа йолдыз тапшыруын карыйсыз. Әлеге проектта катнашырга дип безгә 1000нән артык гаризалар килде. Һәм бары тик 50гә якын катнашучы гына әлеге зур сәхнәгә эләгә алды. Жюри әгъзалары безнең каршыда. Бәйгедә катнашучыларга кем бәя бирә, безнең хөрмәтле жюри әгъзалары. Әйдәгез алар белән танышып үтик. Руслан Васкес, Барс Медиа группасының арт-директоры. Динә Гәрәева, Барс Медиа группасының үсеш һәм инновация буенча директоры. Лина Арифулина, Рәсәй актрисасы, режиссер, продюсер. Зур телевизион шоу проектларны оештыручы һәм җитәкчесе. Аның проектлары Фабрика звезд, СТС зажигает суперзвезду, Тюрквижн һәм башкалар. Элвин Грей, Башкортстанның атказанган артисты, башкорт, татар һәм рус телләрендә җырлаучы популяр артист, саунд-продюсер. Зәйнәп Фәрхетдинова, Татарстан Республикасының халык артисты, Татар эстрадасының йөзек кашы, ел сайын татар җыры премиясенә ия була килүче җырчы. Башлыйбыз. Яңа йолдыз проектында яңалык. Чөнки биредә трио басып тора. Юки, каршы алыгыз, кызлар, ничек хәлләрегез? Исәнме Байбулат, барыгызга да исәнмесез, хәлләр? Шәп күреп торам. Әйтегез әле, ни өчен Юки төркемнең исеме? Кайсыгыз әйтә? Корея теленнән Юки уңыш. Һәм без барыбызга да уңышлар телибез. Мин дә сезгә уңышлар телим, ләкин моның белән минем соравым тәмамланмады. Менә төркемегез турында сөйләп китегез, ничәнче елда, кайчан, кем инициативасы белән гомумән барлыкка килде? Группа была создана 2 года назад, а руководителем нашим является Гульназ Баталова. Я, собственно, была инициатором, собрала девочек, и вот с тех пор мы трудимся. Хәзер аңа сәлам әйтәбез, менә шу камерага карап йма, Гөлназ. Сәлам. Һәм менә хәзер сезгә уңышлар, рәхим итегез, сәхнә безнең турына, без сезне озатып калабыз. Һәм инде сезгә бары тик зурдан зур уңышлар телибез. Кызлар китте сәхнәгә, күзәтәбез. Син минем артан йөрисең, бүләк итәсең айфон, матур әкият сөйлисең, һәм югаласың потом. Шапкаң аксап, мин баксап, шорт минем баксап, зур мәхәббәт дип мин уйладым. Йөрдең бик зат, үзеңнән әле кемне ясап шалтыратам. Син бедә кызның алдыртырсың, эләрсең кулакка мен алка, үркәнемә Инстаграмга. Син күрмәсең мине алтыннарга, бик илә чыгасың, кияүгә машарың. Кем бергәнсең мондый хатыннарга, бик авыр буласың, сөяргә машарның. Кызлар елмаялар, кызлар жюринең бәясен ишетергә әзер. Һәм башлап җибәрәсе килә минем бу юлы Зәйнәп Фәрхетдиновадан. Моддылар инде үзләре. Кеч ират костюмнарына һәм мода кирде бит, әйме. Шундый күңелле, рәхәт, ярар. Сүзләрен аңламадым. Тыңнарга әлбәттә рәхәт, сезнең оригинал сикерүләр, биюләр әлбәттә. Кызык кызлар. Сколько вам лет каждый? 25, 24, 23. А почему вы ведете себя так, как будто вам 15 лет? А даже еще 12? Ваши жесты такие тю-тю-тю, ми-ми-ми, бу-бу-бу, ду-ду-ду. Это что это такое? Мы так молоды, юны. Понимаете, какая вещь? Если бы вам было 10-11 лет, даже быть точнее, как вот там есть много групп, я договорилась не называть, детских подростковых, очень известных, они могут так себя вести, позволить. Вам уже, в принципе, за 20. Вы уже такая хорошая girls-группа, потому что 20 лет, на мой взгляд, 20-25 лет, это уже немножко другая позиция, это немножко другое поведение. Для меня это, правда, очень странно. Если это не искоренить, вы так останетесь в 30, а что вы будете делать в 40 лет? Так же будете тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Поэтому, соответственно, временем нужно меняться. Я не прошу вас быть старше, не надо мне говорить, что вы молодые, да, как бы. Суть, мне кажется, возраст, как я вам говорю, человек, который старше, суть не в цифрах, но все равно есть какое-то соответствие. Это все равно, что я сейчас буду вести себя абсолютно по-другому, а не как там легенда шоу-бизнеса. А я хочу истинное, кайфовое, ваше. А вот это все манерочки. Вот, поэтому вот что хотел сказать. Жюри a'zolari hozir aytacaklar, siz olg'a taба o'tasizmi, yo'qmi? Ruslan, boshlaymiz. Mümkünlük birem. Mümkünlük birem. Я вам шанс не даю. Mümkünlük birem. Mümkünlük birem. Zaynab xonadonlarga kelib qo'shildi. 4 kishi sizga mumkinlik beramiz deb aytdi. Shunga ko'ra qizlar, siz olg'a taба o'tasiz. TMTV телеканалы Яңа Йолдыз проекты. Мин Байбулат һәм янәшәмдә Рифат Валиев. Рифат, сәлам. Ничек хәлләр? Evet, Кайсы яклардан иде танышып китик әле синең белән? мен үзем Тәтеш ягыннан, Бакырчы авылыннан булам. Шушында килергә нәрсә тәргеш булды? Мин инде бик җыр моңга гашыйк һәм инде үз мөмкинлекләремне, үземнең бәхетемне сынарга дип менә шушы конкурска килдем. Әле ялгышмасам, син армия сафларында булганда да әле җырлаудан туктамагансың, име? Армия сафларында да шулай ук чыгыш ясарга мөмкинлек булды инде һәм инде шул дивизия составында икенче урын алдым менә. Менә бит. Менә әлеге бәйгедә дә урын алырга язсын. Әлегә сине сорап карыйбыз, сәхнәгә рәхим ит, бирбишне һәм әйдә уңышлар, рәхим ит. Без инде хәзер күзәтәбез. Синең өчен һәр чагы яз зәңгәр һава. Синең өчен сәйлән сыман карлар ява. Сәйлән карлар бар хаятны били якка. Табигатьне сафлык күмә синең хакка. Елга тугайлар синең өчен. Кырлар тургайлар синең өчен. Җир һәм йолдызлар синең өчен. Сөюең калсын минем өчен. Вы давно поете, да? Ну, в принципе, с детства. С детства, да? Это ваша цель, мечта? Пение? Да. Но пение больше идет как хобби у меня. Хобби. А Ну, кем вы просто основная ваша профессия? Ну, я работаю в госучреждении в данный момент. Вы знаете, прям угадала. Я вот прям угадала. Я вот прям сидела и прям вот угадала. Бинго. Знаете, вот почему я хочу вам сказать спасибо? Потому что такая определенная смелость при основной профессии и это хобби превратить вот так, как вы поете вот, ну реально даже самодеятельного артиста очень хорошо. То есть прям так и пойте для души и радуйте своих близких. Это замечательно. Но просто наш конкурс немножко чуть-чуть другой, и вам будет комфортно в нашем конкурсе. Он другого немножко формата. А мне хотелось бы, чтобы вы сохранились вот таким, каким вы есть, вот таким вот искренним, таким открытым. Поэтому вот замечательно. Я теперь поняла, точно. Видите как? Спасибо. Жюри a'zolari bormi tag'in aytar fikrlaringiz? Bo'lmasa, biz tovush berishga ko'chamiz. Tovush berishga ko'chamiz. Ruslan, boshlaymiz. Mümkünlük birem. Mümkünlük bermem. Я не даю вам шанс. Mümkünlük bilmeyim. Mümkünlük birem. 3ga 2. Mumkinlik bermayman deyishlar soni berem deyishlarga qaraganda 1ga ortib ketdi. Shunga ko'ra Rifat, biz sizning bilan sog' bo'lishamiz. Bek zo'r rahmat. Bek zo'r rahmat Rifatqa. Do'stlar, biz esingizga tushiramiz, siz Yangi Yulduz proyektini qaraysiz. Haligi proyekt Tatariston Respublikasi prezidenti yordamida uyushtirildi. Иптәшләр, чираттагы катнашучыбыз Шакирова Лилия. Лилия, сәлам.
Әйдә кил монда бераз гына якынрак, миннән курыкма. Шушы проектта катнашырга нәрсә этәргеч булды сиңа әйт әле. Минем йолдыз буласым килде, әлбәттә, мин сәхнәгә чыгасым килә. Каян ишеттең шушы әлеге проект турында? Мин Инстаграм челтәреннән белдем, инде Гөлназ Сафаровның страницасыннан, битеннән укыдым һәм менә җибәрергә булдым. Синең монда басып торуыңа Гөлназ Сафаровага үзебезнең зур рәхмәтләребезне әйтәбез, име? Менә мин әле ялгышмасам, син пешерергә яратасың, име? Ниндирәк ризыклар пешерәсең? Яраткан ризыгың? Пешерәм инде мин тортлар, шундый баллы ризыклар дип әйтим, яратам. Әйтә алмыйм алай гына. Менә үзең пешергән тортларны ашарга да яратасыңмы? Юк. Ярар. Иң мөһиме җырлаганыңны ярат. Менә хәзер сине сәхнәгә тотып калабыз. Рәхим ит сәхнәгә. Синең инде уңышлар, янә барсаң була. Инде без хәзер карарбыз, нәрсә яхшырак микән? Пешерүме, җырлаумы? Жюри әгъзалары, сезгә мөрәҗәгать итәсем килә. Менә кайсыгызга әлеге җыр бик каты тәэсир итте? Лилияның тавышы үзенә җәлеп итә торган. Ул үзенең тәмле ризыкларын пешергәндә мыгыр-мыгыр гына килеп җырлап, йөреп, җырларга өйрәнеп бетергә кирәк. Тукталмаска кирәк. Синең әзрәк тавышыңны алга чыгарсаң, синең барлык матурлыгы күренер кебек тоела миңа. Менә миңа ошады, күңелемә ятты. Искиткеч җыр безнең татар җырында, гомумән татар культурасындагы җыр. Бик авыр җыр дип уйлыйм. Тембр, тавыш, миңа мондый тавышлар гомумән ошый. Менә Зәйнәп апа бик дөрес әйтте. Нәрсәдер бәлки дулкынландыргансыңдыр. Ләкин бу җырны җырлар өчен әле күп кенә үсәргә кирәк дип уйлыйм мин. Бик зур рәхмәт. Динә Лилияның чыгышында дулкынлану күреп алган. Руслан, син әлеге дулкынлануны сиздеңме? Бик сизмәсәм дә, күбрәк аның образына туры килә дип уйладым, аның чыгышына. Күбрәк аның күлмәгенә карадың. Күлмәге дә бик матур әлбәттә. Такое ощущение, что вам мы не нужны. Вы все-таки больше погружаете свое исполнение в себя. У вас постоянно закрыты глаза. Мне, как зрителю, хочется видеть то, что вы мне отдаете. Вот вы здесь поете, и мне вот так вот как бы вырываете из души, из сердца, мне это отдаете. Вот видите, я даже сейчас с вами говорю, я вам это даю. А когда вы закрываете глаза, вы немножко в себе, в своем мире. Вот мне кажется, вам нужно больше все-таки быть, чуть больше энергетичней и чуть больше отдавать. Потому что сейчас это такое, знаете, радио. То есть красивый звук, хорошее звучание. Но как артистка мне бы хотелось, чтобы вот прям вот взяли и вырвали сердце свое, нам отдали. У вас для этого есть все возможности, голосовые и данные. Но просто вот хочется еще вот энергию на зал. Вот әлі көріп тұрам. Бик шундай добрый ғана, матур ғана, мұңлы жырлар менен жырлап тұрған қызықай. Но мен еще с удовольствием покушал бы, что вы приготовите. Без Лилияның күзләренә туп-туры карыйбыз да хәзер үзебезнең бәябезне әйтәбез. Мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек бирәм. Я не даю вам шанс. Мөмкинлек бирмейм. Мөмкинлек бирмәм. Лилия, кызганыч, ләкин 5 кешенең 3-се мөмкинлек бирмим дип әйттеләр. Шуңа күрә бүген
проект ишеге сезнең алдыгызда ябыла. Һәм без сезгә сау булыгыз дибез. Асатова Нәзирә Яңа Йолдыз проектында. Нәзирә, сәлам, кайсы яклардан буласың? Мин Арча ягыннан, турым белән Казанда яшим. Арчаның кайсы авылыннан? Шушма баш авылын. Әйдә бөтен шушма башларга сәлам әйтик әле, җайтырып сәлам дибиме? Кайсы жюри әгъзасына син инде теге шәхсән язылыр идең, кайсы белән аралашыр идең, кайсысынан бераз гына дәресләр алыр идең, бармы шундый теләк теге берәрсе булса да? Зәйнәп Фәрхетдиновадан. Зәйнәп апа әлеге мизгелдә елмаеп куйды. Хәзер инде үзенең елмайган син сәхнәгә чыккач күрсең, сине озатып калабыз. Рәхим ит. Менә монда уңышлар сиңа. Инде без сиңа карап сокланабыз. Yumşaktan jile yoğan idi Şeşlerinden ilkeler dip uyulan idi Min sinne sağına bir jır şığırgan idi Can dostlar yaratıp anıttırgan idi Min sinne sağına bir jır şığırgan idi Can dostlar yaratıp anıttırgan Сүзне жюри әгъзаларына тапшырабыз. Һәм башларбыз Зәйнәп ханым Фәрхетдиновадан, чөнки син монда сәхнәгә кергәнче аны бик хөрмәт итәм һәм нәкъ менә аннан вокал дәресләре аласым килә дип әйткәнмен. Зәйнәп ханым, рәхим итегез, сезнең фикерегез. Син берәр мәктәбең бармы, шөгыльләндеңме музыка белән? Юк, вокал белән юк. Ну, күренеп тора. Ага. Оста бар синең опять-таки менә үскә электрип алып җырлап бетерәсең, әйбәт. Кайбер моментлары бар, чынлап та менә җитеп җитми әзрәк шөгыльләнеп алу кирәк. Син дә мин нәрсәдер күрдем. Сәхнәдә куркырга кирәкми. Жырлаем дисәң, вот если хочешь петь, не надо бояться сцены вообще. Динә, сиңа нәрсә ошады Нәзирәдә? Үзенең стиле бар да кебек. Вокал, тавыш күренеп тора, музыкаль укуыз булмаган. Лина, ваш заключительный комментарий. У меня только один вопрос. Что для вас сцена? Мне на сцене очень нравится. Понимаете, мне на сцене очень нравится, это, можно сказать, маленький воробушек. А я хочу на сцену, я не могу без нее, говорит большой орел. И только с такими силами орла можно справиться и захватить миллионную аудиторию. Будучи воробушком, вы будете петь в кругу близких людей. А будучи орлом, вы будете петь на всю вселенную. Поэтому выбирайте. Дуслар, сезнең тавышыгыз мөмкинлек бирәбезме? Нәзирәгә зур сәхнәгә чыгарга, яисә аны бу мөмкинлектән мәхрүм итәбезме? Мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирмим. Я не даю вам шанс. Мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирәм. Зәйнәп Фәрхетдинова плюс 1 балл өстәде сиңа, әйме? Син аны бик яратканга күрә, бәлки ул да син ничектер якын күрде, бергә дуэт башкаргангамы, ләкин калган жюри әгъзалары юк дип җавап бирде. Шуңа күрә Нәзирә, уңышлар. Яңа Йолдыз проекты бүген сиңа сау бул дип дәшә. Рәдиф Камалов, бу безнең чираттагы катнашучыбыз, аның белән якынрак танышабыз. Рәдиф, сәлам. Сөйләп җибәр, кайсы яклардан? Мин үзем Аксубай якларынан булам, Яңа Ибрай авылыннан. Яңа Ибрай халкына зур кайнар сәламнәребезне әйтәбез. Нәрсә артыннан килдең әлеге проектка, әйт әле. Мин бу проектка үземне сынар өчен килдем. Әйт әле, менә мондагы проектта катнашучылар белән инде танышырга өлгердегезме? Әйе, өлгердек. Менә бит яңа танышулар, дебют, әле бар тик уңышлар гына көтсен син, Рәдиф. Озатып калабыз сине сәхнәгә. Рәхим ит. Мин дә әлбәттә гадәттәгечә үзебезнең зурдан-зур уңышларыбызны телибез. Шул ук очракта Рәдифкә дә. Başınдағы кушын аратқа
кагышлары ишетелә канат кагышлары кышларда да кеше язмышлары чите җирләргә китеп барышлары. Рәдиф, бик зур рәхмәт. Зәйнәп ханым, сездән башлыйм. Мин бу җырны ишетергә өйрәнгән, җырлаган кеше буларак нәрсә әйтәлем. Бу җырны атлап җырламыйлар. Бу җырны җырлап җырлыйлар. Киткән тавышлары түгел. Киткән тавышлары хаваларда. Шуңа күрә бүтән төслерәк кызурак җырлар җырлаганда, бәлкем синең мондай башкару манерың әйбәт, ә менә шуңа күрә бу җырда син үзеңне күрсәтә алмадың минем өчен. Бик рәхмәт. Миңа калса бик шибәр егет. Әйе, син тышкы кыяфәте буенча анализ бирә аласың. Без бит инде кызлар да, егетләр дә яраталар. Барыбер күзләр белән. Шулай миңа ошады. Мин инде күзләрем белән карамадым. Карамадың, син йөрәгең белән тыңладың. Әйе, тыңладым. Кайбер урыннарда җитеп бетмәде, син аны үзең дә сизәсеңдер. Әмма яхшы дип тә, прям максималь супер дип тә әйтә алмыйм, начар дип тә әйтә алмыйм. Лена, хотим услышать ваше мнение и приступим к голосованию. А мне 5 секунд. Можете повернуться спиной просто? С микрофоном. Скажите, что у меня в руке, кроме микрофона? Хорошо. Стойте. У Дины Маратовны какое было украшение, какого цвета? Жюри. Мойнында ни? Нет. А у Элвина какого цвета кроссовки? Красный. Там много цветов. Хорошо. А рукава его куртки какого цвета? Белого. Белого, а куртка... Вот видите, вы на нас не обращали внимания. Мы сидели, надо было нас очень внимательно на нас смотреть и нам это все петь. Вот это очень хороший тест на то, что ты видел во время выступления. Твой диалог со зрителем. Это пока нас 5, а будет свыше 6000. Хотя бы первые ряды надо запоминать. Без тавыш бирүгә күчәбез. Сезнең тавышлар. Мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек бирәм. Ну, я тоже вам даю шанс. Мөмкинлек бирмәйм. Мөмкинлек бирмәйм. 3 кеше сиңа зур сәхнәдә калырга мөмкинлек бирде. Шуңа күрә без сине котлыйбыз һәм яңа Йолдыз проектының зур сәхнәсендә күрәчәкбез. Очрашканчыга кадәр. Бик зур рәхмәт. Яңа Йолдыз проекты үз эшен алга таба дәвам итә һәм чираттагы катнашучыбыз Чулпан Билданова. Чулпан, сәлам. Сәлам. Ничек синең кәефләрең? Син инде бик күптән монда борчылып утырасың. Бу дөрестән дулкынланасыңмы? Әйе, әлбәттә, күп көтеп торабыз инде һаман да әле. Мин карап торам һәм синнән сорыйсы килә. Кайларда эшлисең син? Кайларда хезмәт куясың әле бүгенге көндә? Мин Илһам Шакиров исемендәге татар балалар музыка мәктәбендә балаларга вокал дәресләре алып барам. Димәк, укытучы апа бүген үзе конкурска килде, әйме? Әйе, шулай. Сиңа уңышлар, рәхим ит, сине озатып калабыз сәхнәгә. Һәм инде хәзер үзебез карыйбыз. Нәрсә диерләр микән? Тәңге тапкыр тәпик иткәнмен мин, кояш нурларында ак өйне. Алга дәшеп мине дәртләндергән, иң кадерле кеше әни. Яш кайчанда чыкмый исләремнән, балачакның ямьле еллары. Авыр чакта сөеп иркәләгән, әниемнең йомшак куллары. Үзең матур, тавышың да бик матур шелтәрәп чыга. Балалар укытасың, әйме? Әйе. Әйе. Үзең дә инде балаларны укытып бөтенләй аларча җырламас син. Әзрәк кенә.
Тулкынану һәм теге бөтенләй теге гади генә әйттереп җырлама, хисләреңне тапшырып бетерергә тырыш. Әйе. Шулай бит. Үзең дә аңлыйсың, син укытучы булгачтын барыбер. Ну, инде әгәр дә киләчәктә җырлыйсың килсә, бәлкем яңа бу проектка эләкмәсәң дә радиолар бар, ниләр бар, матур җырыңны эзлә син. Рәхмәт бик зур. Элвин, ә син ничек уйлыйсың? Чулпанга шундый лирика, салмак җырлар күбрәк килешәме? Әлеге башкарган җыр миңа ошады, например. Тавышы белән дә Син изрәп киттең шундый. Ау? Изрәп киттең, рәхмәт. Әйе, менә әни турында беренченнән тавышта килешә, тавышта бик без фанатизма там все аккуратно, красиво и ну, миңа ошады. Гомумән без бәлки малайлар булгангадыр, Элвин белән теге әни турында җырларга. Малайлар һәрвакыт әнигә якынрак була. Миңа ошады. Рәхмәт, бу синең фикерең, Динә. Гомумән ошады, ләкин син күбрәк күрсәтә алырың хисләреңне. Гомумән әйткәндә менә барысы да яхшы, тик ниндидер бер изюминка җитеп бетмәде миңа. Сможете спеть что-нибудь на английском языке? Из Марайи Кэрри, Шакиры, что-то оттуда. Просто есть шанс либо да, либо нет. Давайте. Не могу спеть, извините. Ну, что-нибудь. На русском хорошо. Надо элегантно. Хорошее настроение. И хорошее настроение не покинет больше нас. Да, это классика, советская классика, тоже тяжелая, будет такая же формальная. Хорошо, спойте тогда вот это хорошее настроение, но спойте ее, знаете как, принцесса в диснеевском мультике. Волосы откиньте, пожалуйста, назад, они вам мешают. Прям вот откиньте их, чтобы их не было. Вы принцесса. Вот как спела бы принцесса из мультика диснеевского. Вот эту песенку. Подумайте, пожалуйста. Если вы, нахмурясь, выйдете из дома, если вам не в радость солнечный денек, пусть вам улыбнется, как своей знакомой, с вами вовсе не знакомый встречный паренек, и улыбка без сомнения. Спасибо, спасибо, спасибо. Ну что, приступаем к голосованию. Тауш биргә күчәбез. Руслан, башлыйбыз синнән. Мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек бирмим. Я вам не даю шанс. Мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек бирмим. Чулпан, Яңа йолдыз проекты синең белән бүген сау булаша. Рәхмәт. Җәмәгать, барыбыз да без яратабыз Инстаграмда утырга. Барыбыз да яратабыз анда каверлар карарга. Кемнәр яздырасың аны? Шуларның берсе Габитов Рамил. Ниһаять, мин дә синең кулыңны кысам. Ничек хәлләр? Әйбәт кенә бара, рәхмәт. Музыкаль белемең бармы синең? Кайларда укыдың, укыйсыңмы? Юк. Мәктәптә дә укымадым, музыкаль мәктәптә, бернинди дә югары теге уку йортларында. Димәк, үзең яратып кына, әйме? Әйе, самородок әйтергә буладыр. Яхшы, яхшы ярый. Алайса хәзер без сине сәхнәгә затып җибәрәбез. Сиңа зурдан зур уңышлар телибез. Һәм әйдә, менә шунда очрашырбыз синең белән, яме? Әлегә бергәләшеп карыйбыз, күзәтәбез Габитов Рамил. Яшьлек кача, тормыш безгә яңа юллар ача. Бар тик мизгел, сен шуны бел. Якты хисләр белән тулсын күңел. Без бу дөньяда кунак кына, күңелләребез бәхеткә ашкына. Начар сүз берүк әйтмичә, бер көнне дә рәнҗетмичә, яшибез дуслар бу дөньяда. Рамил, рәхмәт синең чыгышың өчен һәм энергетикаң өчен. Мин күреп тордым, син үзең кайфап алды, сиңа рәхәт итте. Син менә бу дулкын тотып ала белдең. Миңа гына түгел, миңа ошады. Миңа гына түгел, Русланга да ошады, чөнки ул менә шулай биеп утырды. Руслан, әйт фикерләреңне. Классно. Ошады. Эй, манерасы. Рәхмәт, рәхмәт. Мин дөрес уйламаган идем, бу җырны шулай да башкарып була икән, ништер текстына карап,
нидер хисләр белән тупландырыр дип уйлыйсың теге. Ә монда прям Анда бийсе килә, әйме? кәеф теге. Кызык жер бу. Бу жерне мен ишеткәнем булмады. Нигәдер? Үзем иҗат иткән җырым, ясным үзем. Белмим, миңа калса менә TikTok, Instagram дә популяр булырга тора торган җыл бәлки шулайдыр. Минем уйлавымча, был проектка сез килешмәйсез. Синең бүгенге чыгышыңа бәяне түбәнсетеп тә әйтәсе килми, бер сүзсез. Син язгансың ул җырны, әйме. Син бик заманча җегет икәнең, заманча атлаганың күренеп тора. Әйме, үзеңнең тәртибең, үзеңнең вкусың бар икән. Әмма менә бу җырлар язган әйберне үзең ачып бирелмәскә мөмкин. Мин сиңа киңәштерем, әзрәк син аскартка җибәрәсең увлека, ясәйм. Син аны алга җибәр әзрәк, чтобы синең онасыннар сүзләреңне сине кабул итсеннәр. Син матур эшлисең эшеңне. Мин сиңа бер дә нитәлмим, уңайлы киңәшләр бирергә әзер. Ну, мне кажется, вы хороший шоумен, и вам этим надо заниматься. Мне кажется, вы в этом самодостаточны, вы от этого кайфуете. А вот по вокалу, если серьезно вернуться к той песне, он у вас немножко такой закрытый. Вы говорите речью, говорите более открыто. Поэтому если вы захотите петь сами, вот сам от себя лично, не копируя кого-то, то попробуйте это сделать просто в открытой манере. А так у вас все время ку-ку-ку-ку-ку. А говорите вы открыто. Вот у вас немножко какое-то такое несоответствие. Не знаю, это тоже такая масочка, да, кого-то скопировать или что-то, кого-то так... Я решил заявить свою песню, чтобы показать, может, этим отличиться. Но она очень глухо прозвучала. Прям, знаете, прям голос был где-то там, вот, как будто яблочко большое, и голос где-то вот тут. Поэтому больше открытости, когда вы будете себя показывать. А то, что вы прекрасно и можете копировать, считывать, мне кажется, сейчас скажи вам Сюткина, вы его сделаете за 5 секунд просто. У вас такой прям... Ну, конечно, я же вижу, вы классные, у вас классное чувство пародии, у вас классное чувство считывания. Слушайте, будьте вот именно таким, у вас прям шикарно будет. Это будет очень здорово. Без тавыш бирүне башлыйбыз. Мөмкинлек бирәм. Руслан, син зур сәхнәгә үтәсең, рәхим ит. Мөмкинлек бирмим. Я петь не могу. Всех присутствующих. Слушайте, я в этом проекте не даю вам шанс, но у вас шанс потрясающий в другом месте, я это прям чувствую. Мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирәм. Өч кеше мөмкинлек бирмибез диделәр. Зәйнәп ханым һәм Руслан сиңа мөмкинлек бирергә теләделәр, сине зур сәхнәдә күрергә теләделәр, ләкин без синең белән Рамил саубулашабыз. Instagram социаль челтәрендә күрешербез. Яңа Йолдыз проектының катнашучылары белән алга таба дәвам итәбез. Һәм чиратта безнең менә шундый матур татар халык костюмы кигән Гыйльметдинова Гөлия. Гөлия, кәефләр ничек? Сез бик яхшы. Мин ялгышмасам әле сез пешекче булып та эшлисез, диме? Әйе. Менә монда пешекчеләрне бик яраталар. Хәер, анда кемнәр яратмыйлар, диме пешекчеләрне? Гомумән, кайчаннан бирле җырлыйсыз? Мәктәптән бирле җырлыйм, төрле концертларда катнашам. Хәзерге көндә вокал дәресләре аласыз, диме? Әйе, Кабишева бистәсендә. Бит аларга зур кайнар сәлам, зур рәхмәт. Хәзер инде сезгә сүзне тапшырабыз, алга таба сәхнә сезнеке, рәхим итегез. Без сезнең өчен чын күңелдән бар тигендә җан атабыз. Уңышлар сезгә. Пайдасыңнан, мұң пайдасын
Авылыма моңнар биреп, урамнарына уйлыймын. Эй тавылым, кайдасың моң кайдасың, эй турам. Аулак иле һәм гармунлы, яшьлегемне сагынам. Дип җырлыйсы килә. Зәйнәп ханым, искиткеч рәхәтләнеп кушылдыгыз әлеге җырга, менә тартып чыгарам дип, хәзер мин сиңа булышып җибәрәм дип кушылдыгыз. Әйе, бу җырны ничә буын кеше җырлап инде тәрбияләнә, елый, моңнарын түгә, шатлыкларын уртаклаша, шулай бит. Әйе, һәрбер авылда яңгырый бу җыр, һәрбер төбәктә аны җырлап үсәләр. Әмма бу җырны тагы да менә матуррак итеп, тагын да өздеребрәк итеп җырлыйсы килә Гөлия. Бу очракта син үзең генә җырлыйсыңмы, бәлкиндер ансамбльдамы? Юк, үземне. Теге тагын бер ничә кыз. Күз алдына килде. Әйе. Әллә ни супер дип әйтә алмыйм. Рәхмәт. Әйе. Рәхмәт, бик зур. Динә, син нәрсә дип әйтә аласың? Бер сүз белән генә әгәр дә бәя бирсәң менә хәзер. Супер, норм, ярый, Ярыйсы. ярыйсы. Барысы да аңлашылды. Радик, Мен тоже уйлағаным, что сіз бір ансамбльда, вот көп қызлар, и сіз ансамбльда жырлайсыз. һәм сәхнә артыннан тагын 37 кыз килеп чыгыр дип уйладым. Да, ничектер шулай, или бір бэк-вокалда мекан, шулай тип ойладым. Знаете, вы очаровательная, правда. Ну, просто, может быть, это не ваш конкурс, потому что тут немножко такое чуть-чуть другое направление. Но мне кажется, у вас все данные есть для того, чтобы просто быть реально классной, шикарной, прекрасной, запоминающейся артисткой. Рәхмәт, бик зур. Фикерләр өчен китмә, Гөлия. Ашыга Гөлия, китәргә бу әле юк дигән сүз түгел. Без әле хәзер тавыш бирәбез. Жюри әгъзалары көтәбез. Мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек бирмим. Я не даю вам шанс. Мөмкинлек бирмейм. Мөмкинлек бирәм. Гөлия, менә хәзер шул якка таба китәргә була. Яңа йолдыз проекты синең белән саубуллаша. Катнашучылар белән танышуыбызны алга таба дәвам итәбез. Чираттагы катнашучы Марсель Закиров. Марсель, сине сәламлыйбыз. Синең костюмың кем стиле буенча ясалган бу костюм? Әни стиле. Әни стиле, алайса без синең әнигә кайнар алкышлыйбыз. Зур кайнар сәлам беренчедән име. Әйт әле син Харышын, әлеге проектка кайдан килдең? Уфадан. Уфа яктарына кайнар сәлам, шулаймы? Рәхмәт зур итеп. Хәзер инде без сине озатып калабыз сәхнәгә, рәхим ит. Без сиңа бартык уңышлар телибез. Әйе бар, саубуллашабыз әлегә синең белән, ләкин көтәбез шушында. Без инде күзәтәбез. Тормышмарымы шомагына төрле хәлдә каласың, уйламаганда иң якын кешеңне югалтасың. Яшәргә кирәк, яшәргә алга барырга кирәк. Сынауларны җиңгән чакта тик сынатмасын йөрәк. Син үзең автормы бу җырның? Юк, авторлары Гөлфия Шакирова һәм Илнат Фархулин миңа яздылар бу җырны. Бик мәгънәле сүзләр бу җырда, шуңа синнән сорыйм. Майда минем әтием китте, бу җыр аңа багышлап инде ясадым мин күңел кушканчы. Аңладым. Матур җыр, матур башкардың, миңа ошады. Рәхмәт. Чыннан да башкаруың, җырның мәгънәсе дә, үзеңнең тотышың, барысы да уңай бәя белән генә бәяли алам. Миңа ошады. Рәхмәт. Зәйнәп ханым, сез ни диярсез? Вокал ягыннан инде бәягезне бирерсез. Җыр бүгенге конкурска әйбәт сөйләнгән.
мөмкинлекләрне күрсәтә. Әмма син аны аша алмадың. Синең бу Әйе, концовкада онда бар. Юк, концовкам башы мансы күренеп тора монда да. Шуңа күрә син әле шөгыльләнергә кирәк, үзеңне әйбәтләп, үзеңнең ишеңдәге куркуыңны өйрәтергә кирәк. Аннан соң инде шушы мондай характерлы җыр алгансың икән, характер белән күрсәтә белергә кирәк. Хотела вам сейчас дать попробовать здесь одно упражнение. Вы споете эту песню по-другому. Согласны, да? Единственное, что давайте попробуем. Мне нужно, чтобы ты мне помогла, взяла просто микрофон. Но если вы сейчас сделаете то, что я вас попрошу, вы почувствуете абсолютно другое отношение к этой песне. Тем более, эта песня мне тоже понятна. У меня такая же история с моим папой. Ваша задача отсюда дойти до членов жюри. Не разлить ни одной капли. Это ваша история. Ни одной капли. Вот держать так. Разольете, значит, все. И поете вашу песню. Под музыку? Под музыку. Чуть-чуть еще долью даже. Сейчас вопрос очень правильный. Поете ли вы наигранно или поете вы душевно? Вот сейчас мы и проверим. Вот тут ваша хрупкость, ваша душа. Если вы ее донесете, споете обалденно. Если нет, извините, значит, обманывали нас. Вы готовы? Все понятно? Возьмите его как сердце, которое сейчас бьется. Держите его. Ни одной капли. Шварами шуғына Түрлі хәлдә қаласың Ойламағанда ең якын Осторожно с каплями. Кешіңне юғалтасың Яшәргә кирәк, яшәргә Алга барырга кирәк Спасибо. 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 Вот сейчас что чувствуете? Я чувствую непередаваемое ощущение. Ну вот. Даже я почувствовала это. Давайте. Менә хәзер чынлап та менә бернинди кыланасы килү булмады. Хәзер чынлап та менә мин синең энергетикаңны бик яхшы тойдым. У меня мурашки. Ну, капельки-то у нас не было. Молодец. Молодец. Вот по-другому вокал прозвучал. Слова были другие. И теперь вопрос, искренне вы пели или не искренне, он вообще не стоит. Но у меня прямо ком в горле. И чуть-чуть тут туда прямо слезы прямо как будто, ну, не стекают, но вот здесь собрались прямо в глазах. Просто у меня такая же ситуация с отцом. Его не стало. И также вот я начал сильно увлекаться. Я его очень любил и сильно начал увлекаться музыкой. Вот я это сейчас увидел и прочувствовал. Тавыш бирә башлыйбыз. Мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек бирәм. Мы все поняли. Я говорю, да. Мөмкинлек бермәйм. Минем хәтта күземдә яшь хәзер, монда шундый энергетика. Зәйнәп ханым мөмкинлек бирмим диде, ләкин жюри әгъзаларының дүртесе сиңа мөмкинлек бирәләр. Марсель, без сине тәбриклибез һәм зур сәхнәдә көтәбез. Яңа йолдыз проектына рәхим ит. Рәхмәт зур итеп. Бәдретдинов Салават. Салават, сәлам. Сәлам. Менә әйт әле, син иҗаттан тыш тагын ниләр белән шөгыльләнәсең? Мин ишеткәнем, син көйләр язасың дип, әйме? Көйләр язам, гитарда уйныйм. Менә бүген дә шул үзең язган көйне башкарасыңмы? Нинди җыр башкарасың? Гитарәләр. О, алайса, сиңа без бары тик зурдан-зур уңышлар телибез һәм инде сине сәхнәгә сатып калабыз. Уңышлар, ә инде без хәзер бик тиздән күрербез һәм җанатырбыз.
Siyenti demirma Biz bugün de yaparız Yadlardan ışıklarını Tereziler Bugün yaparız Aralık uyuların şitke koyup durayım Tereziler Bilen koplarız Nazlardan nazlı kullarıma Ağlımın şılı kullarıma Yürünlerim bilen sözlerime Yakıt sıralarıma Bu dünyada bir gün yüreğimi Senden başka var, senden başka Gözlerin köktenden bir köktenden Siyenti de bilmem Hürmetli jüri a'zalары, sizning fikrlar ham boshlaysi kela Elvin Grey'dan, chunki ul aning repertuaridan idaligi jir. То, что моя песня, плюс тебе вообще жирный большой плюс я. Но ничего вот уверенности не хватает, как будто. Исеме Салават булгач, исеменә туры килергә тиештер инде аның. Ләкин харизмаң бик көчле. Җырлавың әлбәттә тавышың бераз чыкмады, бәлки курыккансыңдыр, бәлки авырыйсыңдыр. Тавышың авырта икән, әгәр дә үзеңне ишеттеңме син? Микрофонга якынрак бас. Ондай очракта сиңа бу микрофон шундай якынрак басып җырларга кирәк. Шунда ныграк ишетәдер тавышыңа. Үзешчән автор буларак сиңа мондый башкару ярый. Дәвам итәләс. Тавышың матур. Кызлар белән компаниядә утырганда рәхәтләндереп сине төннең буе җырлатырга була. Матур тавышың. Дөресен әйткәндә, Элвин Грейның башкаруы миңа күбрәк җаныма якын инде. Әмма Салават, синең минемчә киләчәгең бардыр. Әмма барыбер үзеңне сәхнәдә тоту буенча үз өстеңнән эш башкарырга кирәк. Я бы хотела отметить вашу особенность. Мне очень понравилось ваше выступление. Оно очень атмосферное. Вы держали мое внимание достаточно долго. Вот ваша тактичность, такая тонкость, такая деликатность. Понятно, что там нотки, аккуратненько все, но в этом была, может быть, и манера. Такая интересная, за которой можно наблюдать и интересно наблюдать. Я очень люблю атмосферных артистов. После вашего выступления у меня до сих пор послевкусие. Я слышу ваш голос, я слышу, как вы это делаете. Спасибо вам большое. Инде фикерләрдән, хөрмәтле жюри a'залары, үзебезнең төп бәяне бирүгә күшик. Салават безнең алга таба үтәме, юкмы? Мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирәм. Я даю вам шанс. Мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек бирмим. Без сине тәбриклибез. Син безнең белән, син алга таба үтәсең. TMTV телеканалында яңа йолдыз проекты үз эшен алга таба дәвам итә һәм дәвам итә ул Нигъмәтова Эльвина белән берлектә. Эльвина, сәлам. Исәнмесез? Кайсы яклардан буласың? Таныштырып кит әле. Мин Казаннан булам. Казаннан. Әйт әле, менә шушы проектка ничек килдең? Җиңергәме, катнашыргамы, яңа дуслар табыргамы, тәҗрибә тупларгамы? Ну, иң мөһиме, минемчә, ул үзенә күрсәтергә. Менә жюри ағзаларын үзеңнең кайсы теге нәрсәң белән җәлеп итмәкче буласың? Моң беләнме, харизма беләнме, ничегрәк? Үзем белән диген. Үзем белән. Үзем белән. Җәлеп итерме, юкмы? Бик тиздән белербез. Инде сиңа Эльвина уңышлар, рәхим ит безнең сәхнәбезгә. Һәм инде без синең артыңнан күзәтәбез.
Эльвина бик зур рәхмәт. Эльвин, тойдыңмы аның каушавын, борчылуын? Күренде. Күренде. Сезнең бик көчле энергетик шуңа күрә. Ага. Яхшы җавап. Мощный ответ, мощный. Ну, мин синең кыяфәтеңне күргәчтен, анасы музыка башлангачтан, мондай иштәлекле җыр булыр дип уйламаган идем. Әни дидең бит син? Әни. Әни дидең шул. Ну, беләсең, син нәрсәдер күрсәтәсең килә. Ну, әни турында матур итеп җырлыйсың килә. Синең җырың менә шушыннан китмей, берсе дә бәйләмәгән. Синең килеп чыкмый. Бу ритмга, бу мондай җыр белән бүгенге конкурста бөтенесе ачылып бетмәде. Мин гомумән аңламадым. Җырның әни турында җырны мин соңыннан гына аңладым, әни турында җыр икәнен. Мне кажется, вам нужно просто обратить прежде всего на вокал. Потому что пока он такой некрепкий. Можно мне попробовать спеть акапельную песню какую-либо на любом языке, который вы попросите? А зачем? Потому что мне кажется, то, что я смогу акапельно больше показать, чем сейчас. Тогда почему вы не вышли и сказали, я спою акапельно? Я на тот момент думала то, что лучше спеть песню про маму, и если что-то пойдет не так, я думала то, что спою еще что-нибудь, чтобы доказать, что я достойна. А если вас не попросят спеть вторую песню? Что делать? Надо раньше, сразу встала, сразу начала делать. Я уже сколько раз это говорю. Но тем не менее, по вокалу все равно очень интенционно нечисто. Очень нечисто. Такой Можно все-таки я попробую еще что-нибудь? Хорошо, спойте на английском языке. Хорошо. Sorry to my unknown lover. Sorry that I can't believe that anybody ever really stopped before in love with me. Вас не останавливали? Спокойнее, спокойнее. Просто успокойтесь. И от души. Тыңларсыңмы яшьлек хисләремне, җырларыма кушып җырласам. Каршы төшмәсеңме йөрәгемне, мәхәббәтем белән чорнасам. Кайган чакта сарман буйларына, янарым мәңге калырга. Кырып эшен ташлап кырыкя, чыгарсама каршы алыра. Но вы так в тупик поставили. Потому что, в принципе, решение было уже принято внутренне с самого начала с той песней. А вот сейчас что нам делать, мы не знаем. Әйдәгез тавыш бирүгә күчик һәм сезнең фикерләрегезне без шул сез биргән тавыштан чыгып инде беләчәкбез. Димәк, Эльвина игътибар жюри әгъзаларына алар тавыш бирәләр. Руслан. Мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирәм. Рәхмәт. Я прям даже не знаю, правда. Правда не знаю. Эльвина просто уже не дышит. Я дышу. Все замечательно. Все замечательно. Мне кажется, даже не знаю. Хорошо, давайте. Я дам вам шанс. Спасибо. 2-1. 3 кеше әйе дисә, син инде үтәсең дигән сүз. Юк икән, без синең белән бүген саубуллашабыз. Узак ойладым. Да. Рәхмәт. Мөмкинлек бирә. 4-1 Эльвина Сикер, рәхмәтләреңне әйт, сөйін, бисмиллаларыңны уқы, тагын җырлар өйрән, һәм башкасы, кыскасы әзерлән, без сине зур сәхнәдә көтәбез. Рәхмәт бик зур. Ярыканар бар сөям дисәм, ялгышларда булмас ялгышлар. Моя мелодия. Успокойтесь инде. Келіп мына қосатлап алға келе прямо. Все, инде успокойтесь, пожалуйста. Деп. Яры. Подойди, успокой. Простите, я не услышала, а сколько вам лет? 23. А скажите, пожалуйста, вы уже давно практикуете концертную деятельность?
Бүген сіз кімнәрні, нинди җырларны исегездә калдырдыгыз? Уйлый торыгыз. Біз сезгә киләсе атнада тагын яңа исемнәр, яңа җырлар тәкъдим итәргә әзер булачакбыз. Бүгенгә яңа йолдыз проекты тәмам. Проект Татарстан Республикасы президенты ярдәме белән оештырыла. Мин Гөлназ Сәфәрова сезнең белән сау булашам.